Тел ул халык тарихы, тел цивилизация һәм мәдәният юлы дип аңлатты рус язучысы Александр Куприн. Исәнмесез, бүген без илебез геройлары һәм мәдәни мирас хәтере турында сөйләшербез. Бүгенге программада иврит теле, Казан укучылары бер юлы өч телне ничек өйрәнә? Бу мәктәп узак еллар төрле телләрдә укытуны башкара, яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Батырларга мәңгелек дан. Нинди фестиваль Россия геройлары исемнәрен искә төшерде? Әлбәттә, менә шушы конкурс кысаларында балаларны патриотик рухта тәрбияләү. Шигырь юллары белән күңелләрне дулкынландыру. Татарстан министрлыкларының матбугат секретарьлары телне белүләрен күрсәтә. 21 февральдә халыкара туган тел көнен билгеләп үттеләр. Бу көн очраклы гына түгел. 1952 елның нәкъ бу көнендә туган телләрен яклауга чыккан бенгали телен илебезнең дәүләт телләренең берсе дип тануны таләп иткән студентлар һәлак булган. Телләр матди һәм рухи мирасны саклау һәм үстерү өчен иң көчле корал булып тора. Һәр ике атна саен дөньяда бер тел юкка чыга. Үзе белән бер мәдәни һәм интеллектуаль мирас алып китә. Тел һәм мәдәни төрлелеккә ярдәм итү өчен менә инде 12 ел ЮНЕСКО карары буенча бу көн бәйрәм итеп билгеләп үтелә. Татарстанның күп кенә уку йортларында да читтә калмаска булдылар һәм гадәти булмаган чаралар оештырдылар. Казанның 12нче мәктәбендә хореография һәм гореф-гадәтләр буенча ачык дәресләр үткәрелде. Мәктәп мәҗбүри 3 тел татар, рус һәм гыйбри теле өйрәнелүе белән мәгълүм. Гөлия Насибуллина Татарстан башкаласының иң борынгы мәктәпләренең берсендә кунакта булып кайтты. Ивриттагы традицион җыр белән 12нче мәктәп укучылары туган тел көненә багышланган бәйрәм кунакларын сәламли. Мәктәптә мондый бәйрәмнең беренче ел гына билгеләнүе түгел инде. Бу чара балаларда туган телгә карата кызыксыну уяту өчен эшләнә. Традицион һәм халык музыкасының, биюләрнең, гореф-гадәтләрнең, фольклорның һәм туган телләрнең байлыгын саклау бу бәйрәмнең төп максаты. Бу мәктәп узак еллар төрле телләрдә укытуны башкара, яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Бу елда да 21нче елда туган телләр елында да бу мөмкинлекләр бик зур һәм бик күп эшләр башкарылар дип уйлыйм. Күп проектларны тормышка ашырылар дип ышанам. Мәктәптә укучыларның һәр яклап үсешенә зур игътибар бирелә. Биредә балалар рәхәтләнеп укый алсын өчен барлык шартлар да тудырылган. Укучыларның бер үк вакытта 4 тел өйрәнү мөмкинлекләре бар. Бу чарада игътибар бирелә иврит теленә, шулай ук татар теленә, рус теленә, бер генә тел түгел, бу балаларны тәрбияләүдә алар арасында яңа яхшы мөгамәләләр урнаштыруга йогынты ясый торган чараларның берсе, төрле формаларда бара. Төп программадан тыш укучылар робот техникасы буенча фәнни түгәрәкләргә йөриләр, конкурсларда катнашалар. Бәйрәм кунакларына үз куллары белән ясалган роботларны һәм аларның мөмкинлекләрен күрсәттеләр. Также у робота есть датчик спереди, чтобы определять преграды перед ними. Биредә укучыларны туган телне, үз халкының мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен саклауга өйрәтәләр. Моннан тыш уку белән бер рәттән балаларга бер-берсенә карата, башка милләтләргә карата хөрмәт тәрбияләнә. Тырышабыз барлык гореф-гадәтләрне сакларга. Гореф-гадәтләрне саклау ул дуслыкка, татулыкка, халыклар арасындагы дуслыкка илтә. Балалар телләр өйрәнгәндә һәрбер гаилә традициясен, һәрбер дәүләтнең традициясе, телнең традициясе өйрәнелә. Гореф-гадәтләрне саклау безнең максатыбыз. Балалар бәйрәмгә тырышып әзерләнгәннәр. Бәйрәм кысаларында мәктәп укучылары күп кенә талантларын күрсәттеләр. Программада традицион җырлар һәм биюләр. Biz bu bəyramga әзерләндек. Biz мәктәбездә 4 тел өйрәнәбез. Безне укытучылар телне хөрмәтергә өйрәтәләр. Һәм мин үзебезнең мәктәбезне бик яратам. Гомумән алганда туган тел бәйрәме 12нче мәктәптә укучыларның һәм укытучыларның актив катнашуы белән узды. Мондый чаралар балаларны милли мираска җәлеп итү өчен бик мөһим. Чөнки туган тел чырларның тере бәйләнеше, ул халыкның тере хәтере, җаны һәм байлыгы.
Геройларыбызның исемнәрен онытмаска дип үндәделәр Казанның 113 номерлы мәктәп укучылары, укытучылары, чакырылган кунаклары. Данлыклы тарих битләре конкурсы Татарстан масштабында гына дип билгеләнгән булса да, катнашучылар Ульяновск, хәтта Хакасиядан килде. Катнашучы балаларның һәр кайсы герой исемен йөртә торган мәктәптә укый. Проектлар конкурсын оештыручы 113 мәктәп. Ул Марат Әхмәтшин исемен йөртә. 5 еллык Әхмәтшин Сириядә штабның разведка башлыгы булып, боевиклар белән сугыш вакытында авыр ярадан вафат була. Сугыш вакытында ул берничә танк һәм бронетранспортерны ялгызы гына эштән чыгара алды. Россия президенты указы белән капитан Әхмәтшинга Россия герое исеме бирелә. Казан мәктәбенә герой исемен бирү укытучылар тәкъдим итте. Марат Әхмәтшин нәкъ шушы мәктәпне тәмамлаган. Геройларының хәтерен һәм хөрмәтен саклау темасына укучылар белән Надия Кадимова әңгәмә корды. Бәйрәм концерттан 1 минутлык тынлык бүлде. Данлыклы тарих битләре белем эзләнүләр бәйгесе генә түгел. Ул ватанпәрвәр затларның батырлыгын, талантын кабат искә ала торган проект. Также были разработаны красивые проекты. Менә инде 4нче ел рәттән Россия герое Марат Әхмәтшин исемендәге аерым предметлар тирәнтен өйрәнелә торган 113нче урта гомуми белем бирү мәктәбе республика күләмендә данлыклы тарих битләре герой исемендәге мәктәпләр дигән проект бәйгесен үткәрә. Быел үзләренең көчен сынарга Ульян өлкәсеннән һәм Ирак Хакасия республикасыннан да укучылар килгән. Барлыгы 64 катнашучы. Җырның сүзләре күңелгә үтеп кереп, һәр тыңлаучыны тетрәндерә ала. Укучыларның илебезнең данын яклаучыларга хөрмәт белән каравында, әлбәттә, укытучыларның мәктәптә алган тәрбиянең өлеше зур. Конкурсның максаты республиканың герой исемен йөрткән мәктәпләрне барлау, алар белән очрашу һәм тәҗрибә белән уртаклашу. Шулай ук балаларның сәләтен күрсәтү, ачу өчен шартлар тудыру. Әлбәттә, менә шушы конкурс кысаларында балаларны патриотик рухта тәрбияләү. Әлбәттә, менә шушы конкурс кысаларында балаларны патриотик рухта тәрбияләү. Конкурста геройлар исемен йөрткән мәктәпләр катнаша, ә андый мәктәпләр аз түгел. Школа носит музей имени. Мәктәп музее Дон орденының тулы кавалеры Гайнуллин Рифкат Хайрулла улының исемен йөртә. Минем мәктәбем Россия Федерациясының герое Рифагат Мәхмүд улы Хабибуллин исемен йөртә. Ул Сириядә һәлак булган. Мин Советлар Союзы герое Иван Конев исемендәге кадетлар мәктәбендә белем алам. Проектлар бәйгесен оештырган мәктәп Россия Федерациясе герое исемен йөртә. Шушы мәктәп укучысы Марат Әхмәтшин Сириядә кайнар нокталарда хәрби бурычын үти. Солдатларны утлы корал белән эш итәргә өйрәтү белән шөгыльләнә. Ләкин 2016 елны бер үзе отрядын яклаганда батырларча һәлак була. Шул ук елны 113нче мәктәп укытучылары Марат Әхмәтшинның исемен мәңгеләштерү өчен белем йортына Россия героеның исемен бирүен тәкъдим итәләр. Марат Әхмәтшин 2нче класстан 11нче класста кадәр 113нче мәктәптә укыды. 5кә генә укыды ул. Бу мәктәптә аны бик яраталар һәм көн сайын аны хәтерлиләр. Иптәшләре бик күп иде, дуслары, барысы да яраталар. Аннан соң аны даже күмгәндә дә Казаннан кайтканнар иде. Взвод курсантов күтәреп барырга зиратка авыл кешеләре бу безнең Марат, яраткан Маратыбыз дип үзләре күтәреп бардылар. Проектлар ярышы укучыларның талантын ачырга, кызыксыну уятырга ярдәм итә. Укучыларны мәртәбәле кунаклар бәяләде. Алар арасында Россия герое Газинур Хайруллин, социаль хезмәт герое Любовь Смирнова, мәгариф һәм фән министрлыгыннан белгечләр дә бар иде.
И мы на сегодняшний день видим, какую активную... Без бүгенге көндә мәктәпләрнең беренче чиратта аларның җитәкчеләренең нинди актив позициядә торуларын күрәбез. Әлбәттә, катнашучылар безгә үз мәктәпләрен тәкъдим итүче малайлар һәм кызлар. Бу беренче чиратта патриотик, хәрби патриотик йөкләмәгә ия. Конкурста катнашучы малайлар һәм кызлар теге яки бу герой турында кызыксыну, ялгынлы күзләр белән сөйлиләр. Катнашучылар конкурсын оештыруны югары бәяләделәр. Киләсе елларда республика күләмендә түгел, төбәк ара бәйге буларак яңа үрләргә менү теләгендә барысы да хуплады. Танылган шәхес портреты сурәтләнгән пицца ашаумы, я чиновникларның татар телендә шигырьләр укуларын күрүме? Сәлам дуслар, бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе. Интернет дөньясында бер атна эчендә ниләр булды икән, бу хакта алга таба. Клиентларны җәлеп итү өчен нинди генә адымга бармыйлар хәзер. Казанда пицца пешерүче бер компания гадәти булмаган ризык тәкъдим итә. Пиццада төрле танылган шәхесләрнең сурәтләре төшерелгән. Тамагының ничек ачуы һәм нәрсә теләвеңә карап охшаган персонажны сайлап алырга мөмкин була. Абдулла Тукай, Алсу, я булмаса Салават Фатхетдиновны. Бу маркетинг өлкәсендә яңалык түгел билгеле. Шотландиядә пешекче Доминика Кролла ел элек Голливуд йолдызлары йөзләрен куеп пицца пешергән була. Безнекеләр Салаваттан рөхсәт алдылар микән? Югыйсә аларга катылыгырга мөмкин. Радик Юлякшин подарил мне вот такой топор. Акча эшләүнең мең төрле юлы бар. Бары тик тырышырга гына кирәк дип, еш кабатлы гадәттә миллионерлар. Мәскәүдә яшәүче 14 яшьлек Михаил әллә бу әллә инде башка киңәшкә колак салган, тик менә акча эшләгән. Коркып ялган көннәрдә ул ишек алларында машиналарны күрергә чыккан, хәтта ишекләргә һәм баганаларга игъланнар да ябыштырган. Машинаны казып чыгару 500, башкасын күмеп кую 1000-гә, ишек алларын чистарту өчен 500 сум дип яза. Афәрин, өйдә телефон тотып ятмый, саф һавада кар кирей. Мужчина из Балашихи предлагал 3000 рублей, чтобы закопать машину жены. Краснодар өлкәсенең Крымск шәһәрендә яшәүче Костя, Катя һәм Романны шулай ук геройлар дип атарга була. Юк, алар кар күрмәгәннәр, менә бер сукка етне үлемнән коткаралар үзләре. Тукталышта бөришеп һәм туңып беткән кичек янына тыныч кына үтеп китә алмый бу балалар. Эткә ярдәм итү өчен бөтен көчләрен куя 5нче сыйныф укучылары. Нәтиҗәдә әлеге хәлне күреп алган волонтер ярдәмгә килә. Этне ветеринария клиникасын алып баралар, ярдәм күрсәтәләр. Мэри дип, хәтта исемдә кушалар. Мондый балалар булганда мәрхәмәтлек һәм изгелек хисләре улларда да кабынып дип өметләник. Химия укытучысы тылсымчыга үрелә. Екатеринбургның 49-нчы мәктәбендә гаҗәеп хәлләр була икән. Биредә химия укытучысы Вячеслав Стебеньков дәресләренә Гарри Поттер фильмындагы Слизерин факультеты студенты мантиясын килеп алып бара башлаган. Нәкъ менә шул рәвешле химия фәненә карата ул үз укытучыларында кызыксыну уятмакчы була Вячеслав Стебеньков. Төрле тәҗрибәләр дә шактый кызыклы килеп чыга икән. Мәктәп директоры сүзләренә караганда, чыннан да балаларда химияга кызыксыну арткан, хәтта бердән дәүләт имтиханын сайлаучылар саны да күбәя башлагандай. Жидкая удача. Один глоток, и во всех начинаниях вас ждет успех. Пока не закончится действие зелья. Так видите, идет взаимодействие. Быел бит туган телләр елы Җылуайда республика буенча төрле чаралар, акциялар, ачык дәресләр уза. Без министрларның татар теле курсларына йөрүе турында сөйләгән идек инде. Аларның матбугат сәркәтипләре дә түрәләрдән калышырга җыенмый ахрысы. Алар татар телендә шигырь сөйли. Үзләре оештырган флешмобта Зәки Нурый шигырен сөйлиләр. Тыңлап карыйк әле. Күтәрелер өчен кояш карак, керфек сүздә быдай башагы. Югарыдан тиздән кояш чыгар. Шыклар инде кибә башлады. Юды нурлар Казан асфальтларын ялтыратып көзгә шикелле. Дәртле көйен көннең башлап тагын тургай җыры күккә сикерде. Бүгенге менә шулар иде. Очрашырбыз. Интернетта аккаунтларыбыз барлыгын онытмагыз, керегез, комментарийлар калдырыгыз. Тел милли рухы белән һәр вакыттыгыз бәйләнештә дип язып калдырган немец филологы, философ Вильгельм Гумбольдт.
Ил тарихының данлы сәхифәләре белән танышыгыз, геройлар турында укыгыз, халкыбызның мәдәнияте һәм теле турында онытмагыз. Сау булыгыз.